Әйтәм. Менә нидә Кызыл таңда чыкты зур статья ике гәзиттә. Менә ничәнче елларда әле, якын 10 ел эчендә. Шушында бит ни иде? Безнең солдатларны нидән алыштырдылар. Мондагы немецләр, монда калган Советский Союзда пленга төшкән немецләрне, тегендә безнекеләр төшкән пленнарны алыштырдылар. Шуннан Брестка килеп җиткәч, шушы ниләрне, шушы пленныйларны милләтләргә аердылар. Милләтләргә аердылар, татарларны отдельно итеп, Аерып алып, ике ай буена китереп җиткерәләр менә көнчыгышка, Охотское морега. Менә шушында Галиев дигән бер кеше, Галия белән безнең эшләгән ул. Шушының ике статьясы булды. Менә килеп җиткән ул сугыштан соң 47 нче, ничәнче елларда уже ул шунда служба итеп йөргән, хезмәттә булган, сержант, нигә чыккан теге Увольнениега чыккан, шуннан соң диңгез, Охотский море монда уже. Монда татарча җырлаган тавыш ишетә. Аптырый, бу нинди җыр? Кайдан килә икән? Шуннан соң менә диңгездә менә шулай гына калкып торган ике баржа. Шуннан җырлап утыралар. Безнең пленныйлар менә шушында китереп җиткерәләр. Шуннан менә шул бу Галиев дигән кеше әйтә, мин шунда яшьлегем белән язып куймаган. Мына мин Бирскийдан, мына мин Уфадан, мына мин Эстәртамактан, мына мин Бәләбәйдән, шундый итеп, мына мин Казаннан, менә шул гел татарлар. Менә ике ай буена килдек. Нигә кадәр шушы Бресттан алып бу нигә. Ул вакытта бит инде ни юк. Ул вакытта тимер юллар бик юк иде дигәндәй инде, шулай итеп китергәннәр иде. Шуннан соң ничә көннән тагын чыккан нигә, увольнениегә, тагын шушы урынга килгән. Шунда килгәчтен бу бар шулар юк уже. Шуннан бер исерек урыс белән сөйләшеп киткәннәр дә, ул исерек урыстан сорый икән, менә шушында әйдә. Три рубля дашь на бутылку инде. Анда 2,20 тин торадыр и бутылка дип әйтә инде бу кеше. Шуннан өч нитеп ыргытып бәрдем, өч сум акча. Солдат. Әйткән. Сынок, не ищи, Охотское море глубоко, менә. Күрдегезме? Ничә мең кешене батырып үтерделәр. Бер кеше дә бернинди хәбәр юк. Бу Кызыл таңга чыкты. Сез аны бөтен кешеләр бер дә укымагансыз. Моны мин укыдым, но ул газет юк хәзер. Мин газет